Okşayayım mı sizganı? Yaxşımı? Büyük Batur, mene baytam kazanımız Büyük Batur kitesinde gibi bu durağımız elimde. Asıl para getireceğine. Ben yeşil üzerinde duram. Mara jigiti, dolu terbit kızı. Кешеләр белән бик гади, ачык йөзле, халыкчан. Һәр вакыт кеше арасында, вакыйгалар үзәгендә. Яшьләр белән ул яшьләрчә, өлкәннәргә һәрчак игътибарлы. Әнә шулай үз республикасында яшәүчеләр мәнфәгатен үзәккә куя ул. Самое главное, что я сохранил ту стабильность, которая сформировалась в период работы Мити Вершалевича. И мы нашли некие новые пути для того, чтобы Татарстан продвигался вперед. Моннан 11 ел элек 2010 елда Рөстәм Миңнеханов Татарстан өчен җаваплылыкны үз кулына алды. Аның максаты республика икътисадын тагын да ныгыту, сәнәгать, фән, техника, IT-технологияләр, социаль өлкәне үстерү, моңарчы булган күрсәткечләрне 5-10 тапкыр арттыру өчен яңа эш алымнары табу була. В широком смысле слова пошел по пути инновационного развития. Вообще во всем инновации. Это же понятие широкое. Что бы ни делал Рустам Нургалиевич, как президент нашей республики, это обеспечивается инновационное развитие. Понимаете, он сплотил людей. Должен отметить, что и прежний президент Татарстана Митимир Шаймиев, и ныне действующий президент, они в прямом и в высшем смысле этого слова государственники и полноценные граждане Российской Федерации, и не просто граждане Российской Федерации. Они патриоты России. Бүген Татарстан барлык икътисади күрсәткечләр буенча Россиянең иң алга киткән төбәкләре исемлегендә. Тулаем төбәк продукты күләме буенча 6-нчы, авыл хуҗалыгы буенча 4-нче, сәнәгать торак төзелеше буенча 5-нче урында. Соңгы 10 елда Татарстанның Тулаем төбәк продукты 28%-ка күтәрелеп, 2,5 триллион сумнан артып китте. Стратегия 2030 – это развитие человеческого капитала, высокотехнологичная, мощная экономика и, конечно же, высокий уровень качества жизни. Когда думаешь, с кем посоветоваться, всегда... Киңәшергә кирәк булганда мин һәр вакыт Рөстәм Миңнехановка шалтыратам. Ул хөкүмәттә кабул ителгән карарлар буенча нинди дә булса киңәш бирә ала. Без моны бик югары бәялибез. Это очень хороший пример для всех региональных лидеров. Рөстәм Нургалиевич үз эшеңне ничек эшләргә кирәк икәнен күрсәтеп торучы үрнәк ул. Үзе дә даими шәхси үсештә, аның эшләү чорында республикада зур күрсәткечләргә иреште. Бүген Татарстанда социаль өлкәдә 500-гә якын проект эшләп килә. Алар президент программалары дип атала. Ихтыяҗ булган барлык өлкәләр, балалар бакчалары, мәктәп, фаплар, бассейннар, боз сарайлары, клублар салу, страховкаларны яңарту, су кертү һәм башкалар. Җәмәгать урыннарын төзекләндерү программалары нигезендә шәһәрләр, районнар, авыл җирлекләре яңарды. Илдә тиңе булмаган безнең Ишегалды программасы башланды. Надо отметить, Аның кешеләргә булган мөнәсәбәтен билгеләп үтәргә кирәк. Ул профессионал, башкаларга игътибарлы, гади кешегә битараф түгел. Президент идеясе белән үсеш алган Алабуга махсус икътисади зонасы илдә иң уңышлысы санала. Иннополис шәһәре Татарстанны Россиянең иң зур IT үзәге итәргә тиеш. Тагын бер кулачлы проект тормышка ашырга тора. Һәм 12 юлы Казан белән Мәскәү арасын тагын да якынайта. За 3 года такой объект построить, это очень серьезная задача. Но ничего, объект уникальный. Бөтен дөньяны тетрәткән сынау, коронавирус белән көрәштә дә республика алымнары илдә иң яхшысы булуында хәзер беркемнең дә шиге юк. Рөстәм Миңнеханов авыру эләктергән Россия туристларын круиз лайнерыннан Казанга кайтарып илдә беренче булып дәвалау карарын кабул иткән иде. С учетом того, что, во-первых, это граждане нашей республики, во-вторых, сегодня мы располагаем инфекционной больницей, которая соответствует всем требованиям, нормам. Ул чакта безнең табиблар ковид белән авыручыларны дәвалауда беренче тәҗрибә туплый һәм аз вакыт эчендә нибары 100 көндә республикада яңа йогышлы авырулар хастаханәсе төзелә. То, что сейчас мы видим, это сплав технологий, оптимизация. 100 көн эчендә мондый корылма салып кую бу яңа технологиялар һәм эшчеләр усталыгы. Башкаларга моны үрнәк итеп куярга була. Я хочу сказать, что Республика Татарстан Коронавирус белән көрәш юнәлешендә Татарстан алымы Россиядә иң үтемлесе. Монда бер кайчан курку булмады, эш киләнгәнчә бара. Төбәк җитәкчеләренең ил күләм рейтингында да Рөстәм Миңнеханов беренче. Аны гыйнвар-февраль буенча рейтинг үзәге төзи. Сәясәтчеләр арасында безнең президент иң популяр инстаблогерлар рәтендә. Ул республика халкын иң беренче булып тәрәзәсеннән сәламли һәм алар белән бергә Татарстанның тотрыклы үсеш юлын дәвам итә. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.